Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамның Сырык тапшыруы сездән килгән сорауларга шушы студияда остазларыбыз, имамнарыбыз, укытучыларыбыз, мөгаллимнәребез белән җавап кайтара торган тапшыру. Әгәр дә шундый сорауларыгыз калган булса, аларны узнаем у имама sabashka.huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Әлбәттә, инде иншалла без аларны карап сезгә җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенге безнең кунагыбызга килгәндә безнең бүген мөгаллим кунакка дип әйтсәң инде, утыргадан ничектер теге әле беренче тапкыр сәеррәк Мөхәммәдия мәдрәсәсе мөгаллиме остазыбыз Айрат хәзрәт Яруллин. Айрат хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Инде күпләрегез бәлки Айрат хәзрәт белән хаҗда, гомрәдә кылгансыздыр. Ул безнең әле кураторыбыз да булып тора хаҗга барганда. Шуңа күрә инде кемдер моннан, кемдер тегеннән күргәне бардыр. Инде бүгенге көндә, бүгенге тапшырудан соң бәлки әле күпләрегездә укырга керүдә укырга керергә дә ният булыр дигән өметтә калабыз. Хәзрәт, шуннан да сезне монда күрергә бик шат, нур өстенә нур. Сорауларны без сезгә бүген үзенчәлекле иттек. Бүгенге тапшыруны дип әйтик инде без бер генә темага чишәсе килеп китте. Ул да булса садака темасы. Чөнки бик күп сораулар килде, без аларны җыеп алдык, аерым гына. Узакка сузмыйча, нәрсә ул гомумән садака, динебездә садака дигән сүз каян килеп чыккан, аның тамыры, аның асылы, аның тарихы, аның мөһимлеге. Аузу биллахи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Әлбәттә, инде бу садака дигән сүз ул гарәпләрдә күптәннән булган инде ул. Чөнки һәрбер кеше бер-берсенә ярдәм итеп торган. Һәм шушы садака сүзе дә безнең борынгы сүз дип санала инде гарәпләрдә. Һәм садака дигән сүзнең берничә мәгънәсе бар аның. Кайбер галимнәр әйтәләр, садака дигән сүзнең мәгънәсе, әйтик, телдә булган мәгънәсе бар һәм шәригатьтә булган мәгънәсе бар. Һәм садака дигән сүзе ул Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә күп кенә урында мөрәҗәгать итә кешеләргә, мөэминнәргә, мөселманнарга. 17 урында бар аның төшенчәсе дип әйтик инде. Һәм кайбер галимнәр әйтүенчә, садака телдә ул малны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бирү дигән сүз. Димәк, ниндидер малны әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен тапшырса, бирсә, һәм әйтик инде шәригать хөкемендә карасак, ул малны чыгару Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын, якынлыгын күрер өчен. Чөнки ризыкландыручы безнең әлбәттә Аллаһ Тәгалә ризыкландырып тора, барлык ризыкларыбызны биреп торучы. Һәм шушы садака бирү ул төрле рәвештә була ала. Чөнки садаканың төшенчәсе бик күп. Һәм Коръән Кәримдә дә, һәм хәдисләрдә дә бу хакта бик күп әйтелә садака хөкемнәре хакында. Шулай. Әйтик, садаканың хөкеме нинди була соң? Менә күбесе сорый. Садаканың хөкеме садакасына карап дип әйтик инде. Аның чөнки түренә карап була. Бар безнең нинди яктан бүләргә мөмкин садаканы. Мал ягыннан карасак, мал ягыннан бүленә торган садака бар, фарз садакалар бар, сөннәт садакалары бар, мустахаб садакалары бар. Шулай бүлсәк дип әйтеп була инде аны. Ул әле тагын берничә төргә бүленергә мөмкин. Шуннан да төрләре бик күп. Менә сез әйттегез, теге акчалата яки маллата, хәтта теге яхшы сүздә садака дигән хәзрәт сораулар монда чынлыкта бик күп. Бүген әле менә килгән сораулар буенча гына карабыз. Әле анда минемчә җавап барышында да күп сораулар туыр. Инде карап китәргә мөмкинлек туыр. Менә хәзрәт әйдәгез безнең тамашачылардан килгән сорауларга күчик. Садака акчасына машина яки мотоцикл алу рөхсәт ителәме? Бәлки машина ратучы кеше моны юллагандыр. Ну, әлбәттә инде, чөнки безнең төрле гаиләләр бар. Булай карасак, күп балалы гаиләләр булырга мөмкин. Мәсәлән, аларның әгәр дә мохтаҗлыгы булса, шушы биргән садакаларга әлбәттә инде бер транспорт ние алып була дип уйлыйм. Чөнки әгәр дә ихтияҗ бар икән, иракларга җиртергә, садикларга җиртергә, балалар бакчасына, мәктәпләргә җиртергә мөмкин. Чөнки монда бу сорау бирелгән икән, димәк, ихтияҗы бардыр дип уйлыйм. Гомумән әйтик әле әйдәгез алайса, садакага нәрсәләр алырга ярый?
һәм нәрсәләр алырга ярамый? Ну, бу сорауда әлбәттә инде кеше үз ихтыярына карый инде. Чөнки рас анарга шушы садака бирелгән икән, димәк, анарга бирелгән әйбер була ул, һәм ул үз ихтыяры белән әлбәттә карый. Әлбәттә инде харам әйберләрне алырга ярамас инде садакага, чөнки кеше ният белән бирә, кешегә ярдәм итим дип, кешегә булышым дип. Шул сәбәпле инде әлбәттә харам эшләренә куелса ул, әлбәттә савабы була биргән кешегә. Инде кулланган кешесе инде аны әлбәттә инде может савабын да алыр, әгәр дә харам булмаган эшләргә кулланмаса. Менә хәзер бер сорау. Әйе. Ләхет садакасы бар бит инде. Безнең якны дип әйтик инде, ләхет алганнан соң, гадәттә ләхет алучыга ярым садака бирәләр. Зиратта вафат булганнан соң туганнары өләшеп чыга да, һәм шундый ничектер бер хурафат микән ул, әллә инде динебездә бармы ул? Менә бу садакага ризык сатып ярамый дип әйтәләр. Бары тик тә нидер җиһаз гына алырга ярый дип әйтәләр. Динебездә мондый бүленеш бармы, әллә инде төрле садаканың төренә карамастан акча инде ул бөтенләй бер дә буламы? Ну, әлбәттә инде монда әлбәттә ул гырыф гадәт кенә дип калган дип уйлыйм инде мин. Була инде нинди кеше әйбер тели, нинди әйбергә мохтаҗ, шуны алырга мөмкин. Чөнки менә без күрәбез, кайбер кешеләр сорана бит инде, соранып йөриләр бездән. Алар фақат акча гына җыялар, мәсәлән, бар бит инде шундый соранучылар. Аларга ипи бирсәң, ниндидер су бирсәң, ни бирсәң, алар кире кагалар. Акча бир дип кенә әйтәләр инде. Әлбәттә инде сорану ислам динендә ярамас дигән, шуңа күрә садака кеше бирә инде ул кешегә ярдәм итим дип, Аллаһ Тәгалә янына якынайым дип, гөнаһларымны бәлки гафу итер дип, шулай ниятләнә инде. Гомумән садака бирү ул каян чыккан тарихы бармы? Әллә инде теге пәйгамбәребезнең бер сөннәте булып торамы? Менә ни өчен дип әйтик инде, мөселман менә садака темасы шуның кадәр якын күрә, бирергә тырыша дип әйтик инде. Бездә теге садаканы бирү генә шуның кадәр күп китмәсә әйтик, сорау ярамас дип. Ничектер безнең теге динебездә дә безгә дә ияләшкән садака бирү, алу түгел. Менә ни өчен шуның кадәр мөһим ул? Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә күп кенә җирләрдә бу садака бирү хакында әйтә. Чөнки ул бер айрым, бер гыйбадәт дип санала. Менә без әйтәбез, намаз уку гыйбадәт дип, аннан соң ураза тоту гыйбадәт, хаҗ кылу гыйбадәт. Ул безнең фарыз кылынган гыйбадәтләр. Ләкин әле бар безнең фарыз кылынмаган гыйбадәтләр дә. Шул садака бирү мустахаб дип әйтәбез инде, фарыз садакасыннан кала. Мәсәлән, әйтик инде закатны чыгарган вакытта да шулай ук садака бирә бит инде. Ул фарыз кылынган садака дип әйтик. Гыйдул фитр намазы булган вакытта да кеше намазга хәтлек, бәйрәм намазына хәтлек үзенең садакасын бирә. Шушы уразасын кабул булсын өчен әйтәбез. Соңыннан гына бирсә инде, уразадан соң гына бирсә, намаздан соң бирсә, ул гади садака дип кенә санала. Шунки менә бу садака әйбере бик мөһим, һәм аның хакында да Аллаһ Тәгалә бик күп җирләрдә әйтә, хәдисләр дә бик күп бу хакта. Шуңа күрә анарга зур игътибар. Анарга шуңа күрә зур игътибар бирергә кирәк бу садакаларга. Чөнки кеше үзен паклыйм, чистартыйм, Аллаһ Тәгаләгә якынайым дип ул бирә, чиста күңелдән. Әлбәттә, садакалар ул бирелергә тиеш безнең пак чиста күңелдән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Чөнки менә сүрәләрдә күп әйтелә хәзер, сүрәләрне менә искә генә төшереп китсәм, әзрәк кенә Бакара сүрәсендә дә бу хакта әйтелә, күп кенә аятлардан нарсын, Ниса сүрәсендә дә бар, Әнғам сүрәсендә дә бар айрым аятлар. Именно килә садака бирүчеләр, ирләр дә, хатын-кызларда да килә. Мәсәлән, Әгуз биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Бакара сүрәсенең 245-нче аятында Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ман заллази юқридуллаһа қардан хасана фаюдағифаху лаху ад'афан каthira. Валлаху яқбиду ва ябсуту ва илейхи туржағун. Кімдә кім Аллаһ Тәгаләгә
күркәм әйбер бирсә, Аллаһ Тәгалә аны күпкә арттырыр дигән. Һәм Аллаһ Тәгалә бик каты күп бирүче малларны, савапларны дип әйтелә. Һәм сез аның янына кайтачаксыз. Әлбәттә инде Коръән аятлары күп инде монда. Мәсәлән, шул ук Бакара сүрәсендә дә, Ниса сүрәсендә дә әйтелә. Хадид сүрәсендә дә бар, Тимер сүрәсендә дә. Андый мисаллар бик күп. Менә алайса минем шундый сорау хәзрәт. Без инде теге бөтен Коръәнне белмибез, ләкин Бакараның беренче 5 аятын укыйбыз. Һәм анда әйтелә: "Ва мимма разакнахум юнфиқун", һәм без аларга ризык биргәннәрдән өлеш чыгаручылар. Менә бу шул садака турында дип әйтеп буламы? Була, әлбәттә инде. Ризык дигән сүз ул, чөнки ризык дигән әйбер ул Аллаһ Тәгаләдән килә, ул мал булып та килә ала. Һәм ризык дигән әйбергә күп нәрсә керә. Ул балалары да ризык була, хатыны да ризык була ала, һәм башка әйберләрдә. Чөнки Аллаһ Тәгалә барлык ризыкларны бирүче. Һәм шушы биргән ризыклардан Аллаһ Тәгаләгә якынайым дип, Аллаһ Тәгаләнең әҗр савабын алыйм дип, әлбәттә инде без ниндидер өлешләр чыгарабыз. Мал белән чыгарырга мөмкин, яисә гыйлем белән дә чыгарырга мөмкин, һәм башка әйберләр белән дә шушы садака дигән әйбер безнең барлык затларга да бирелә. Әлбәттә инде без күбрәк инде әйтик, малга бәйлибез нигәдер аны. Ләкин садака ул мал гына түгел, күркәм мөгамәләдә үзеңнең гаиләң белән, балаларың белән, хатының белән ул да садака дип санала. Үзеңнең гаиләңә күркәм булу, кешеләргә күркәм булу, елмаю дип әйтәбез инде, ул барысы да садака дип санала. Хәтта ки елмаю, яхшы сүз әйтү, ягымлы булу, гыйлем бирү. Кемдер мәсәлән дә борчылып утырганда аның янына килеп, аның кәефен күтәрү, ул да садака дип санала дип әйтик инде. Әлбәттә инде. Монда инде шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бик басым ясый шушы әйбергә, садака диелгәнгә. Хәдисләрдә бар, мәсәлән, шуларның берсе уттан куркыгыз, әйтик инде бер хөрмә биреп тә. Шундый бер хәдис бар. Аллаһ Тәгаләнең утыннан куркыгыз, бер хөрмә биреп тә. Инде бер хөрмә, ул безнең инде бер финик дип санала инде, бер генә финик булса да биреп, син үзеңне уттан саклый аласың. Безгә инде бер финик дигән сүз, инде бер хөрмә дигән сүз, ул бик гади әйбер инде. Ләкин инде анда бирә торган әйберләр безнең бик күп. Әлбәттә инде хәдисләр монда бу хакта бик күп. Булай Аллаһ Тәгалә даже Кудси хәдисләрендә әйтә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте. Аллаһ Тәгалә әйтә ди: "Эй адам баласы ди, бир ди, һәм мин сиңа бирермен ди." Димәк, мин биргән әйбердән тарат, бир, һәм мин сиңа шулай ук бирермен, ярдәм итермен дигән. Шундый бер кыска Кудси хәдисендә Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәрбезгә. Әлбәттә инде бар шундый хәдисләр, ул бик мөһим бер хәдис бар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең күләгәсе астында 7 төр кеше булыр. Ул озын хәдис инде, ләкин шул бер кешеләрнең бер өлеше булыр садака бирүчеләрдән ди. Шуңа күрә бу әйберне дә онытмаска кирәк бу хакта. Димәк, нинди кеше ди үзенең садакасын нинди рәвештә тараткан, яшерен рәвештә, аның уң кулы суң кулыннан айырмаган дип әйтәбез. Чөнки садака кайбер чиракларда ул бирелә яшерен рәвештә. Әгәр дә ачык бирелсә, кешенең күңелендә рия да туырга мөмкин дип әйтәбез. Һәм шулай ук бер хәдис бар, кыямәт көнендә җәннәткә кергән вакытта кешеләрне әйтик инде өндәрләр төрле ишекләрдән. Менә булыр шундый ишек, бабус садака дип әйтәбез инде без аны, садака ишеге. Шул садака ишегеннән дә садака бирүчеләрне өндәрләр. Без беләбез, ураза тотучыларны Аллаһ Тәгалә өнди Райян ишегеннән,
Әмне садақа бирүчеләрне садақа ишегеннән өндәр дигән. Инде минем шундый бер искә төште очрак хәзер. Абу Бакр турында анда бит барып теге кем бүген анда садақа бирде, кем бүген анда җиназага барып итте, һәм кемдер сорап биргәннән соң бармы Абу Бакр сорагач теге бармы бөтен ишектән дә чакырылучы бер кеше дигәч, Абу Бакр ул символ шундый үметләрем дип пәйгамбер әйткән хадисе инде шуннан да һәрберебезгә дә менә уразасында тотырга, садақа бирүче дә булырга, һәм шушындый кыямәт көнендә күп ишекләрдән җәннәткә чакырылучылар исемлегенә булар насыйп итсә иде хәзрәт. Бәлки әлбәттә инде безнең фарыз кылынган гамәлләр бар. Ләкин менә шушындый гади генә эш ул әлбәттә сине җәннәтле итәргә мөмкин. Гади эштә, җиңел эш. Чөнки кайбер гамәлләрне кеше башкарала, мәсәлән, ураза тоту булдырала, яисә намаз уку һәрберебезгә фарыз дип әйтик инде. Әмне хаҗга бару ул һәрберебезгә фарыз түгел, әйтик инде булдырган кешегә генә, или закатын бирү. Әмне садақа дигән әйбер ул гади кешедә бирә ала. Гади кешедә булмаган әйбердә. Менә ул мисалны без һәр вакытта да пәйгамбәребездән Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән алырга тиешбез. Ул булмаган вакытта да, үзендә ризык булмаган вакытта да садақа дигән әйберне бирергә тырышкан. Иң кимендә инде. Иң киме садақа бирү һәрберебездән булдыра алабыз без аны. Чөнки бездән дә мохтаҗрак кешеләр бардыр әле дип уйлыйбыз. Шуннан да хәтта ки пәйгамбәребезнең бер вакыт күршесеннән әҗәткә алып кемгәдер ярдәм итүе турында да хадисләр, риваятлар бик күп килә. Булар турында әлбәттә тәгъшләп китсәң инде аерым бер утырып, шундый теге аерым пәйгамбәребезгә багышлап, менә шундый садақага кагылган хикаяләрне сөйләп утырып була. Ләкин хәзрәт сораулар күп. Менә әле килгән безнең караучыларда көтәләрдер үзләренең сорауларына җавапларны алдагасында бирәсем килә. Садақа бирергә мөмкин мохтаҗ туганың һәм күршең булып, ахыр чиктә туганыңны сайласаң, бу очракта рөхсәтме диелгән? Әлбәттә инде монда карарга кирәк кешенең халәтенә. Чөнки төрле күршеләр безнең була, төрле туганнар була. Кемдер мохтаҗрак, кемдер бәлки мохтаҗ түгелдер. Әлбәттә инде монда уйлавымча, минем фикерем генә инде бу, кеше карарга тиеш, кем мохтаҗрак. Димәк инде сайларга тиеш үзе. Чөнки садақаны ул үз ихтияры бирә инде. Әлбәттә инде туганнарга бирү ул иң беренче чиратта дип санала. Чөнки башта садақаңны үз гаиләңнән башла дигән. Әгәр дә мәсәлән үз гаиләңдә мохтаҗ икән берәрсе, икенче затка бирү ул әйтик инде яхшы булмас дип әйтелә. Шуңа күрә үз гаиләңнән башларга кирәк. Әлбәттә инде туганнарга да карарга кирәк, кем мохтаҗрак. Бу минем фикерем дип әйтик инде. Мәчеткә садақа бирүгә караганда мохтаҗга садақа илтеп бирү саваплыракмы? Әлбәттә инде монда савабын Аллаһ Тәгалә генә белүче, чөнки мәчетләрендә безнең өстебездә тора күмәк гамәл дип санала ул. Әгәр дә һәрберебез мәчетләребезне караса, уку йортларын караса, садақаларыбызны шунарга тапшырса, бирсә, ул бик мөһим әйбер инде. Монда инде әлбәттә кеше үзеннән карарга мөмкин. Әлбәттә инде әгәр дә мәчеттә була икән шундый вазифаны үтә торган кеше, әгәр дә шушы садақаларны алып, мохтаҗларга таратса, үзенең өстенә алса, мөмкин. Инде әгәр дә кеше бүтән затка бирсә дә, үзеннән карап ансы да мөмкин дигән. Савабын инде ул Аллаһ Тәгалә генә белүчедер. Бу хакта менә шулай дип әйтмәкче. Шуннан да саваплырак дигәндә, монда без белмибез. Хәтта мондый бер изге гамәл дә ул бүтән гамәлдән дә саваплырак булырга мөмкин. Кешенең ниятенә карап, әйтик инде ихласлыгына карап, нәрсә өчен ул бирә. Шулай. Менә кайбер кешеләр теге мәчеткә нәрсәгә инде садақа, мин инде теге мохтаҗ бер кешегә бирәм дип әйтә. Аңлатып китсәк иде, ни өчен шуннан да мәчетләргә садақа бирү кирәк дип әйтик инде. Чөнки әлбәттә инде мәчет ул мөселман мөэминнәрнең өстенлегендә тора, вазифа буларак. Чөнки ул гыйлем бирә торган урында булып кала ул.
ул намазлар үткәрелә торган урында булып кала. Чөнки хәзерге заманда карасагыз, барбер мәчетнең аның чыгымнары да була. Әйтегенде менә кышка отоплениесе да кирәк, суы да, уты да кирәк һәм әйтегенде ниндидер Коръән алырга китаплар да кирәк, кешеләрне укытырга кирәк. Чөнки ул бушлай була алмый. Заманасы безнең шундый дип әйтәбез инде. Әлбәттә, мәчетләребезне, мәдрәсәләребезне карау ул һәр вакытта да мөселман мөэминнәр өстендә булган. Шуңа күрә аны да шул мәхәлләгә караган кешеләрнең өстендә дип әйтә алабызмы без аны? Инде әйтә алабыз. Мөмкин аны. Мәсәлән, авылда да була ала бит инде ул, шәһәрдә дә була. Кем йөри? Төрле кеше килергә мөмкин бит. Әле төрле төбәкләрдән, төрле урыннардан. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләнең йорты дип әйтәбез. Мәчет ул кешенең кемнеңдер мөлкәте була алмый. Чөнки ул барлык кешеләргә дә нишләп тора, ярдәм итеп тора. Гыйбадәтхана дип әйтәбез без аны. Гыйбадәт кыла торган урын ул. Әлбәттә, инде без тырышабыз хәзерге заманда гыйбадәт кыла торган урыннарыбызны пак тотырга, яхшы тотырга, ләкин ниндидер чыгымнар барыбер була. Утсыз да булмый бит инде хәзер, җылысыз да, әйтегенде китапларсыз да, нисез дә бар чыгымнары аның бар. Әлбәттә, инде мәдрәсәләребезне, мәчетләребезне үзебез карасак, үстерсәк, гыйлем бирсәк, әлбәттә ул зур, өстебездә зур вазифа дип булып тора. Чөнки менә пәйгамбәребез дә зур әһәмият биргән мәчетләргә. Чөнки мәчетләргә әгәр дә балалар җирсә, укысалар, алар өйрәнәләр, гыйлем алалар, үстерәләр. Шулай бер гаилә буларак. Чөнки ул мөлкәт кешенеке түгел, Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә шулай дип мин уйлыйм инде. Шуннан да мәчеттең хуҗасы мин дип әйтә алмыйбыз. Минем карамакта яки анда мин генә акча бирергә тиеш түгел дигән сүз түгел. Ул нишанда Бәйтуллаһ, Аллаһның йорты, һәм инде бөтен мәхәллә өстендә аны караудыр инде. Хәзрәт, менә садака темасына кайтканда, безгә шундый сорау биргәннәр, садакага нәрсәләр бирү күбрәк хуплана дип. Бәлки җирлегенә караптыр инде, шулай да мәсәлән, менә моны садака бирүгә караганда, моны бирү дигән сүз бармы? Әллә инде акча гынамы ул нәрсә ул гомумән? Гомумән, менә без әйтеп киткән идек, төрле бер була ала ул. Әйтик, вакытына, заманына да карап, вакытына да карап, ихтияҗлыкка да карап дип уйлыйм. Чөнки монда мал белән генә бәйләп булмый. Чөнки кешегә ниндидер ярдәм дә кирәктер, җылы сүз дә кирәк була аладыр. Әйтә инде кемгәдер кирәк аралашу. Чөнки мәсәлән без беләбез бит безнең әйтик төрле ситуациялар була. Монда бер акчалата гына бирү булмас дип уйлыйм. Чөнки акчалата бирү ярдәм ул кешенең әйтегендә матди ихтияҗларын каплыйдыр. Ләкин әле бар бит әле кешенең күңеле дә. Шунда күрергә кирәк. Менә без бит әйтәбез бит инде, мин мөселман кешегә елмаю да, аның хәлен белү дә ул да садака дип. Шуңа күрә шул ягын без күбрәк тә карарга тиеш дип уйлыйм, малга карата да. Мал без аны беләбез, ярдәм итәбез дә, шулай кала да. Ләкин күбрәк безгә кирәк именно әхлак ягын карау, үстерү үзебездә дә, үзебез өчен дә әйтәбез инде. Әгәр дә ярдәм итсәк, шулай матди якынны гына карамаска, әлбәттә күңел ягында карау кирәктер дип уйлыйм. Менә мәсәлән безнең закат хәйрия фонды бар, үзебезнең нәзарәтнең дип әйтик инде, һәм алар атнага 2 тапкыр хәтта ошаталар мәсәлән. Ул бит инде садака булып тора. Садака булып тора. Монда инде нәкъ менә җылы ризык белән, беренче, икенче ризык, шәй белән дип әйтик инде ошату, бу да садака. Мәсәлән, безнең бит инде ашлар үткәрелә хәзрәт. Анда яшерен түгел, туганнарны чакырабыз, һәм гадәттә теге садака әһелләре алай юк дип әйтик инде. Шул вакытта менә йорт хуҗасы дип мәсәлән миңа аларга нәрсә өләшү хәерлерәк? Акча түгел мәсәлән, нәрсә бирү хәерлерәк булыр иде. Мәсәлән, китапмы, тагын нәрсәме? Чөнки әйткәнемчә теге шул туганнар бит инде анда бөтенесе садака бирергә тели бит. Һәм бөтенесе садака бирсә, акчагын алмаштыру кебек булып чыга. Менә нәрсә бирсәң хәерлерәк? Әлбәттә инде менә әйтик, укыла торган әйбер бирсәк, китап бирсәк, ул да хәерле, гыйлем ала торган зикрләр ниндидер, тәсбих бирсәк, ансы да әйбәт. Чөнки кеше һәр вакытта да нәрсә белән кулында булса, нәрсә булса да, ул хәтта бисмилла әйтсә дә,
ансы яхшы искә төшерә ул. Акча булып кала. Әлбәттә, менә мондый әйберләр таратсак, хәерлерәк булыр дип куллана торган әйбер. Димәк, файда китерә торган. Ул мәсәлән, кухня кирәк ярыкларда була ала бит инеме? Була. Менә күрәм мин кайберләре бокаллар да бирәләр, стаканнар да бирәләр, сабыннар да бирәләр, кулъяулыклар да бирәләр. Ул кеше куллана. Акчага ул бәлки аны онытыр да хәтта салып куяр кошелеккә име. Бу садака икән онытып та куяр. Искә төшә, әле менә күптән түгел генә бит инде без хаҗга барган идек. Анда кызык мәсьәлә булды. Мин тәсбихлар сатып алган идем. Үзем ни белән әйтәм инде. Тәсбихлар сатып алдым да анда берничә штук. Күрдем инде үзебезнең хаҗиларыбызны әйтәм, бер-икене бирим әле. Тарата башладым да, күптән менә минем яныма киләләр бит инде кешеләр. Миңа да бир дип, совсем мин белмәгән кешеләр дә килеп, шулай тәсбихларны алып киттеләр. Мин бик шат булдым, әйтәм. Менә бит, әйтәм, садака бер тигез урында килеп чыга, үзеңә савап. Чөнки тәсбих әйткән сайын бит, бисмиллаһи анда Аллаһу акбар, шундый сүзләрне әйтә, зикр итә, сиңа савап бара, шул кешегә биргән өчен. Менә монда инде хәзер шунысын да искәртеп үтәсем килде. Аны кулланганда сиңа савап бара торган әйберләрне өлеше тагын да хәерлерәк булып китә. Әлбәттә инде, әлбәттә. Аны бит инде кешегә безгә бирелгән акыл. Менә акыл белән дә эшләсәк, шул әйберләрне бирсәк, әлбәттә, ул бик әһәмиятле әйбер. Кешегә файда китерә торган әйбер кирәк. Искә төшерә торган, файда китерә торган. Үзе садака да булып бара, һәм шул ук вакытта биргән садака белән үзе савап та җыя. Бик әһәмиятле әйбер дип сайлыйм. Менә фикерләр өчен монда әйтик, әйберләр күп. Менә хәзер сез әйтеп үткән идегез, алдарак бер җавапта, ир-атлар да, хатын-кызлар да садака бирү аерылмый дип инде. Менә монда сорау килгән безгә, динебездә ир-атларга һәм хатын-кызларга садака бирүдә аерма бармы дип. Инде мин уйлап куйдым, бәлки мирас бүлүдә аерма бар бит әле. Бәлки шуннан чыгып сорау биргәннәрдер, ләкин менә нәкъ менә садака бирүдә берәр төрле аерма бармы? Мирас бирүдә инде без әйтәбез, менә мин үзем мирас фәнен укытам. Әлбәттә, анда хатын-кызларның өлеше 2 тапкыр кимрәк, ир кешеләрнең өлешенә карата дип әйтелә инде. Ләкин ул нидән чыккан? Чөнки ир кешеләрнең чыгымнары да 2 тапкыр күбрәк. Монда инде садака бирүдә хатын-кызларның һәм ир кешеләрнең аермалары юк. Әлбәттә, инде әгәр дә хатын-кыз булса, ул ирен рөхсәтсез бирә алмый иренең малын. Әгәр дә үзенең малы бар икән, ул рәхәтләнеп бирә ала, анарда бер нинди проблема да юк. Хәтта Коръәндә дә әйтелә, садака бирүчеләр ир кешеләр һәм садака бирүчеләр хатын-кызлар. Аларны ир кешеләрендә һәм хатын-кызларында аерып чыгара. Чөнки алар бер тигез хөкемдә дип санала. Шуңа күрә монда мирас малында аерма бар, ләкин ул кеше вафат булгач гына бирелә торган мал, анда да инде әле карарга кирәк нинди туган икәнен. Менә садака бирүдә андый аерма юк, әлбәттә. Менә без намаз укыйбыз бит. Хатын-кызның намазы, ир кешенең намазы саваплырак дип әйтә алмыйбыз. Әлбәттә, инде хатын-кыз ул укый безнең өйдә намазларын анарга анда саваплырак, ир кеше инде мәчеттә анда анарга саваплырак. Ләкин укыган процессында аермасы юк. Шулай. Садака бирүнең саваплары нинди дип монда җавап кайтарган, әйдәгез саваплары бармы динебездә? Мәсәлән, менә бу садака өчен шуның кадәр савап, бу садака өчен шуның кадәр савап дигән әйбер. Юк инде андый аерма юктыр инде. Фарыз садакалары без бит инде закатны бирәбез, ул тиешле әйбер дип әйтәбез инде. Әлбәттә, инде кеше аермалары монда карарга кирәк инде, нинди садака бирүдән аерма була. Фарыз садакасы инде ул тиешле әйбер, монсы да аны тиешле дип әйтәбез. Тиешле. Менә мәсәлән намаз уку, без әйтә алмыйбыз, бу намаз теге намаздан саваплырак дип. Дөресме? Монда да шулай ук. Әгәр дә фарыз кылынган икән, без аны кылабыз, эшлибез. Үзеннән эшләсә инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә әҗр савабын бирүче. Ләкин Коръән Кәримдә бар, Аллаһ Тәгалә биргән әйберләрне арттырыр дигән. Ихласлыгына карап,
ниятенә карап, әйтегенде Аллаһ Тәгаләдән куркуына карап, әлбәттә һәрбер кешенеке индивидуаль рәвештә дип әйтмәкче булам. Халәтенә карап, бирә торган күләменә карап та мөмкин булырга. Чөнки менә без намаз бөтенебез укый, намазның әйтегенде савабын арттырыр өчен безгә кирәк ихласлык. Менә шул ихласлыкны куллансак, безнең әлбәттә инде намазның сыйфаты арта. Монда да шулай ук садақаны биргән вакытта да, әгәр дә без шул ихласлык, тагын ниндидер күркәм сыйфатларны куллансак, риясызлык, әлбәттә аның дәрәҗәсе арта, һәм Аллаһ Тәгалә генә белүче. Без әйтә алмыйбыз, монсы саваплырак, бу эш күркәмрәк дип. Әлбәттә бар инде аның бүленешләре, бәлки бар. Менә шунда бер кыйса ишеткән бар дип әйтгәндә, бер кеше мәсәлән кесәсендә 100 сум бар. Һәм ул аның мәсәлән 50 сумын бирә. Бүтән бер кешенең кесәсендә 1000 сум бар. Һәм ул да 50 сум бирә. Менә бу чиракта теге ниятка карап дип әйтгән әлбәттә, беренче кешенең садакасы ярты малы китә, күпкә кыйммәтрәк дигән сүз ишеткән бар, бу шулаймы? Ансы инде кешесенә карап тор инде, кешесенә карап. Монда бит инде хәлле кешеләр бар. Садака булып кала инде ул. Шуңа күрә үзенә карата кирәк инде. Әлбәттә инде тулысынча барлык малны кеше бирә алмый. Чөнки хәдисне беләсез, пәйгамбәрбез бер сахабасы белән мирас малын үткән вакытта инде мин аны әйтәм. Мин бөтен малымны бирмәкче килим ди. Пәйгамбәрбез әйткән, юк, ярамый ди. Чөнки син үзеңнең туганнарыңны мирас малсыз калдырасың ди. Ярты малымны бирсәм ярыймысың? Юк ди. 3тән 1/3 ярыймы? Ярый диде. Шуңа күрә анысы да күп дип. Анысы да күп дип әйтә инде. Анысы да күп. Кешенең халәтенә карап әйтелә инде. Әгәр дә карасак, ул әгәр дә бирмәсә, менә вроде 50 сум 1000 сумнан бирсә дә бит инде. Ул әгәр дә бирмәгән булса, анарга савап язылмас иде. Ул монда ниндидер өлешен булса да инде, 5 сумын булсынмы, 10 сумын булсынмы, бирергә тырыша. Шуңа күрә шушы биргән кешенең күңелен төшергә ярамас дип уйлыйм. Киресенчә, ул чын күңелдән бирергә тырыша. Риясызлык, менә шулай күңел теләде аның бирергә, димәк, бирсен. Менә без бит әйткән идек бая хәдисне, ут газабыннан сакланыгыз, бер хөрмә җимешен биреп тә. Шуңа күрә бер хөрмә җимеше инде ул безнең караганда менә 1 килоны сатып алсак, анда күпме керә. Монда бер өлешен генә бирсәң дә ярый дигән. Шуңа күрә аның күләме дә менә монда Аллаһ Тәгалә генә белүчедер дип уйлыйм инде аны. Күләмнән тора, ниятән тора дип әйтәм. Ниятән тора. Әгәр дә әйтсәк без кешегә, нигә шул хәлегә бирәсең дип, ул аннарсың бәлки гомумән бирмәскә дә мөмкин. Хәләтенә карап. Шулай дип. Шунда кешенең күңелендә, кешенең йөрәгендә нәрсә бар икән, без белмибез. Һәм инде бу чиракта шул Зилзилә сүрәсенең соңгы аятлары гына искә төшә. Кемдә кем тузан бер теге кадәр генә дә яхшылык кылса, ул да аны күрәчәк. Тузан бер теге нашарлык кылса да ул аны күрәчәк. Шуңа күрә хәтта ки ниндидер кичкенә генә шундый бик кичкенә генә изгелек җитми дип теге кыямәт көнендә эзләнеп йөргәнчә, шушы кичкенә изгелекләрдән безнең теге тамчыдан күл җыган кебек күп савапларыбыз җыелса иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә бу аятка караганда инде, менә Зәлзәлә сүрәсен әйтәбез бит, иң хикмәтле аятлардан дип санала ул. Менә Ибн Мәсгуд радиллаһу анһу әйтүенчә, иң хикмәтле аятлардан санала шушы Зәлзәлә сүрәсенең соңгы 2 аяты. Чөнки кешене этәрә изгелекләрне күбрәк кылырга. Әз-әздән дип әйтгәндә күп кенә гамәл килергә мөмкин. Әз гамәлдән күп гамәл булырга мөмкин. Хәзрәт, инде шушы садака дигән сүзнең тамырын гына карап китсәк, чөнки монда алдагы сорау шулай, садака сүзе кайын барлыкка килгән дигән инде. Без бит әле беләбез, Әбу Бакр ас-Сиддык дигәндә, менә бу садака, сиддык, булар бөтенесе бер төрле тамырмы, кайын чыккан, теге ни өчен менә садака дип атала дип әйтик инде. Сиддык, булай садака дигән сүз ул тугрылык дип тә әйтелә. Садака, сиддык, тугрылык бер мәгънәсе бар. Менә мин сезгә башында әйткән идем инде, садака ул бирү дип тә тәрҗемә ителә, бирү. Кемгәдер нәрсәнедер тапшыру. Шундый мәгънәдә килә.
Сиддиқ, әлбәттә инде сиддиқ ул тугрылык дигән сүз. Бәлки аның төрле төшенчәләре бар, әйтегендә лисанул гараб дигән сүзлектә бар безнең гарәпләрнең тел җыентыгы дип әйтгәндә сүзнең һәрбер мәгънәсен аңлатмасы бирелә. Аннан соң төрле мәгънәләре бар. Вот ике мәгънәсен әлбәттә инде аның тамырларын карасаң, аның тамырлары бик күп мәгънәләре киң кырлы дип әйтгәндә. Но иң мөһиме инде менә телдә булганы нәрсәдер тапшыру дип тәрҗемә ителә ул. Кемгәдер нәрсәдер тапшыру Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бирелә торган әйбер. Тапшырыла торган әйбер. Садака. Ну без әйтәбез садака Аллаһул Газим дип. Аллаһ Тәгалә дөрес сүз сөйләде дип. Ләкин аның тамыры менә кай вакытта бер мәгънәне күрсәтә, кай вакытта икенче мәгънәне күрсәтергә мөмкин. Әлбәттә инде әгәр дә беләс күбрәк тирәнрәк өйрәнергә теләсәк, менә телдәге булган гомуми камустан карарга кирәк. Мәгани дип аталган сүзлектән ие. Чөнки безнең төрле сүзлекләр бар. Тәрҗемә бар безнең, бар мәгънәне шәрх кыла торган сүзләр. Шуңа күрә менә Коръәнне тәфсирләгән вакытта да, әйтик, хәдисләрне тәрҗемә иткән вакытта да аларның үзләренең сүзлекләре бар. Әйтик инде ул сүз кулланырга мөмкин, мәсәлән, тәфсирдә бер мәгънә, хәдистә икенче мәгънәдә килергә мөмкин. Шуңа күрә инде шушы әйдәгез урында туктатыйк. Менә кемнәргә кая нәрсә карарга кирәк, ни сүзлектән актара кирәк, актара башласыннар. Иншалла без шушы урында тукталып, инде сау булашырбыз да, хөрмәтле тамашачыларыбыз, чөнки тапшырубыз ахырына якынлашты. Бүген монда менә килгән өчен сезгә хәзрәт зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Әле сораулар калды һәм минемчә менә бу тапшырудан соң сораулар тагын туар. Әйткәнемчә аларны узнаем uimama@hazar.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла хәзрәтләребезгә җиткереп, алардан инде җавап табырга тырышырбыз. Хәзрәт, монда килгән өчен сезгә зур рәхмәт. Сау булашабыз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Күрешкәнче иншалла. Күрешкәнче иншалла. Амин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, ни кызганыч, безнең тапшырубыз ахырына якынлашты. Эфирда имамнан сырык тапшыруы иде. Инде сорауларыгыз калган мисалларны әйткәнебезчә юллый аласыз. Иншалла без аларга җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүгенгә сезгә Аллаһның рәхмәтен ва баракатын теләп сау булашып калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.